Тапшыруыбызның чираттагы матур котлау хаты Татарстан Республикасы Әлмәт шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Башкортстан Республикасы Илмеш районы Үрмәт авылында 55 ел элек дөньяга килгән хөрмәтле милләттәшебез Рахматуллина Нәзирә Варис кызы каршылый. Шушы олы гомер тантанасы белән ихластан котлап, иң җылы теләкләрен аңа килене Асия, племянницасы Ләйсән җиткерәләр. Язмыш дибез. Гомер барышында безгә Аллаһы Тәгалә туганлашырга язган булган. Киявгә чыккач мин үземә кайын апа түгел, бер туган апам сыман якын булган кешемне Нәзирә апамны таптым. Безнең якыныбыз хакында гел мактап кына телгә алырга була. Кирәк чагында киңәшен дә бирә ала, юатырга сүзләр дә таба ул. Һәр вакыт ачык йөзле, киң күңелле, тыйнак, сабыр, тәртипле, бик эшчән дип әйтәсебез килә. Гомере буе безнең белән туганнарча аралаша. Бәйрәмнәрдә, кайгылар да Аллага шөкер уртак безнең. Шелтәсен дә кирәк чакта бирә, мактау сүзләре дә табып дәрт исти. Рәхмәт бернигә карамыйча һаман үз иткәнеңә Нәзирә апа. Илдус абый белән бер авыздан тигез, парлы, озын, саулыклы гомер кичерегез. Без сезне бик яратабыз, якыныбыз. Безнең теләк саулык сезгә, артык бер ни кирәкми. Таза саулык иң зур байлык, барысына эләкми. Шушы килеш булып, озак еллар тату гына яшиек. Бергә кунаклар йөришеп, эштә бергә эшлиек. Шул чагында тормыш матур, яшәүләре дә рәхәт. Чын күңелдән туган булып яшәгән өчен рәхмәт. Синдәй кешеләр сирәк ул, моны кабат әйтәбез. Бүген синең юбилейга шатланышып киләбез. Үрнәк алып синнән һәр чак тырыштык без яшәргә. Бик күп нәрсәне өйрәттең дөрес итеп эшләргә. Бер елмайсаң, өй яктыра, үпкәләсәң, онтасың. Шундый матур шәхес булып безнең янда торасың. Котлы булсын кадерлебез түгәрәк туган көнең. Тынычлыкта, иминлектә, уссын алда бар төнең. Хөрмәтле Нәзирә Варисовна, юбилейгыз мөбарәк булсын. Алда да бәхетле булып яшәгез. Sağışlanma doğan günündə yıllarım olsa da, көңілің туса да, шатлықта өтсін сенің бүгінгі туған күнің. Yıllarım olsa da, көңілің туса да, шатлықта өтсін сенің бүгінгі туған күнің. Бұл дүнияның матурлығын көрсең, яшәү бирелә бит бергәннән. Сине хөрмәт итеп бүген бездә тәбриклибез туган көнеңдә. Тәбриклибез туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Күрергән шатлыкларга күмелеп яшәсин, алдагы якты гомереңдә, алдагы якты гомереңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең